Наталья Николаевна, вы согласны с тем, в чем вас подозревают? Наталья Евдокимова журналистларның сорауларына жауап бермәде. Бүген шәһәр судында тикшерү вакытында аның кайда булачагын хәл иттеләр. Утырыш барышын видеога төшерергә ярамый иде. С целью обеспечения безопасности моей подзащитной, я думаю, что не стоит снимать ее лицо в сложившейся ситуации. Наталья Евдокимованы 30 март көнне кулга алалар. Ул 87 яшьлек Михаил Тимохинны хастаханәгә салудан баш тартуы белән үз вазифасына салкын карауда шикләнелә. Тикшерүчеләр фаразлавынча 29 март көнне Михаил Тимохинны ашыгыч ярдәм машинасы белән Яшелүзәндәге нәкъ менә шушы психоневрология диспансерына алып киләләр. Наталья Евдокимова сүзенә караганда, ул үзен тыныч тота, бернинди агрессия билгеләрендә күрсәтми, ә менә туганнары киресенчә. Вопрос стоял в том, что на госпитализации настаивали родственники. Аны туганнары хастаханәгә салырга сорады. Барысы бергә кызып сөйлиләр. Пациент бабай хастаханәгә салудан баш тартты. Психиатриядә кешене мәҗбүри яткырып дәвалауның үз кагыйдәләре бар ди судта Наталья Евдокимова. Мин закон буенча эшләдем дип белдерә. Таких привозят практически ежедневно. Мондый пациентларны көн сайын диярлек алып киләләр. Психик тайпылышлы туганы булган кешеләр күп. Туганнары тели дип кенә яткырып дәвалап булмый. Өстәвенә тикшергәндә бабай үзен тыныч тоткан, үз-үзенә зыян сала торган кешегә охшамаган. Диспансердан кайтып берничә сәгать узуга Михаил Тимохин яшәгән өйдә газ шартлый. 2 кеше хәлак була, тагын 4се җәрәхәтләнә. Шуңа күрә тикшерүчеләр бабайны кайтарып җибәргән Наталья Евдокимовадан да шикләнә. Алар тикшерү барышында аны өй арестында тотуны сорый. Учитывая, что Евдокимова подозревается... Наталья Евдокимованың гамәле Михаил Тимохин кылган җинаяткә йогынты ясамадымы дип шикләнәбез. Бу ике вакыйга бер-берсенә бәйле булырга мөмкин. Нәтиҗәдә ялгышлык белән 2 кеше үтерелә, берничәсенә зыян килә. Судья Евдокимованы өй арестына җибәрде. Наталья Евдокимова бер айда 29 көн, ягъни 2021 елның 30 маена кадәр өендә торачак. Әлеге хәлдән соң җәмәгатьчелек психоневрология диспансерына салу тәртибе буенча фикер алыша башлады. Бабайны яткырырга кирәк булганмы, юкмы? Якын тирәңдә шундый кешеләр булса, кая мөрәҗәгать итәргә? Алар сиңа куркыныч тудырса, табиблар диспансерга салмаса, нишләргә? Психиатрия ярдәме турындагы законның 29 маддәсе буенча психик тайпылышлары булган кешене үзенең рөхсәтеннән башка дәваланырга салу өчен берничә сәбәп бар. Врачлар кырга тиешләр. Ярыйма кеше, үзеннән карый алама ул, кешегә зыяны киләме дип. Шундый мәсьәлә карар кирәк. Аларның методиклар бар, аларның үзләренең практика бар, карарга ничек. Алай бит күршеләр, ниләр кем шамый алып барып психушкасыларга алай булырга тиеш тә түгел. Андары бөтен кешене бит больницага булмый. Последние годы увеличивается. Соңгы елларда табибларның эшенә карата шикаятьләр еш ишетелә башлады. Тик судка сирәк барып җитәләр. Закон буенча табибның эше кеше тормышына тәэсир итәргә мөмкин булган карарлар белән бәйле. Шуңа аларның кай вакыт ялгышуы да ихтимал. Очень важно понимать, что вот эта профессиональная работа иногда может приводить к добросовестному заблуждению и каким-то иным факторам, но это не является преступлением. Шул ук вакытта балаларның ата-ана өчен җаваплылыгын да онытырга ярамый дип белгечләр. Рәния Абдрахманова, Алия Хайретдинова, Марат Зәйдуллин, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.